Иртә уңмаған кич уңмас, кич уңмаған һич уңмас. Шушы сүзләрне Бәхия иртән уянгач та кабатлый башлаган иде. Көнне буена теленнән төшмәде, уеннан чыкмады. Иртә уңмаган. Көтмәде түгел, язмышыннан көтте бит ул бәхетне. Дөресрәге, хатын-кыз бәхетен. Иреңнең кадерлесе, сөйеклесе булуын нинди генә хатын-кыз теләмәс. Хәстәрлекле, назлы, тыныч эндәшүләрне кайсы гына гүзәл зат көтмисең. Көтә, барысы көтә. Еллар үткән саен үкенечле язмыштан котыласы, ышанычлы терәкле буласы килә. Әйе, еллар үткән саен. Бәхия дә 60 яшына кадәр үз язмышына берчә күнде, кай вакыт язмыш аңа дип әзерләгән, тудырган сыңарын, парын алларына менә-менә чыгарып куяр төсле өметләнде. Бүгенге көн үтте, димәк, әле вакыты җитмәгән. Сабыр ит, җаным, дип күңеленә сабырлык салып куяр иде. Бәлки, иртәгә очратыр аны. Бәлки, иртәгәдән шын хатын-кыз бәхетен туя башлар Бәхиядә. Көндә туачак иртәгәгә багланды өметләр. Үтеп барышлый гына сүз каткан ир атларның сүзен дә тыңлыйсы, андыйга күңел ишеген ачасы килмәде. Дөньясына үткәрәсе килмәде аны. Булса, җитди, ышанычлы мөнәсәбәтләр булсын Бәхиягә. Яшьлегеннән шул уңмау дигән нәрсә әллә эзәрлекли барды инде аны. Авылдагы тәрбияле гаиләдә туып үсте ул. Әтисе бригадир, әнисе бригада эшендә, ел әйләнәсенә колхозда нинди авыр эш бар, барысында башкарды. Шәһәргә чыгып китеп, уку йортында уңышлы белем алды Бәхия. Дипломлы булды. Нияз исемле егет белән араларында ялкынлы тәүге мәхәббәт хисләре кабынды. Тик егете Бәхиянең җитәкләшеп кенә йөргәненә риза булмагандыр инде. Бер кыз белән тагын аралашып, ул вакытларга ят адым, мөнәсәбәтләрне артык тирәнәйтеп, кызны алдаган. Кыз алданган, ир бала дөньяга туып, Нияз белергә дә теләмәгән. Үги әни янында яшәгән кыз тормыш бергәләүләренә түзә алмыйча үзенә кул сала. Сабый ятим кала. Нияз өнсез була, баланы детдомга бирәләр. Бәхия янына килмәде түгел, килде Нияз, гафуләр үтенде. Тик кызның адымнары өчен җавап бирелмәгән куркак җанлы ул егетне беләсе дә килмәде. Бу тарих Бәхиянең күңеленә әллә нинди кара мөһер суккандай булды. Берничә еллар буена иратка борылып та карамый кыз. Шамил белән танышканнан соң ул боз бераз эрегәндәй тоела. Ягымлы сөйләшүләре, ихтирамлы булганы өчен аның белән 2 еллап дуслашып йөриләр дә, Бәхия Шамилнең өйләнешәк дигән тәкъдимен кире какмый. Әти-әнисе дә, кызым, яшең бара, гаилә төзү турында башыңа кертеп караганың юкмы, дигән сүзләрен авылга кунакка кайткан саен кабатлый. Ир кешеләрнең бик азы ымсынуларга бирешмәслек көчле рухлы буладыр ул. Бәхия улын тудырга киткәч тә, хатын-кызга тыныч кына карый алмаган ире өйләренә сөйәркәсен алып килә. 3 ел буена тузып, азып йөргән иренең кыйланмышларыннан гарык булып, аерылышканнан соң баласы белән әниләре янына кайтып китә ул. Тырышлыгы аркасында улына балалар бакчасы юллый, квартира ала, бакчалы да була хәтта. 6 ел узып китә, дөнья мәшәкатьләре белән көрәшеп, язмыш Бәхиянең юлына уйламаганда Заһирны чыгарып куя. Дөресрәге, очрашуны бөтенләй көтмәгәндә. Бәлки бәхетемдер дип аңа кияүгә чыга ул. Иртә уңмаган кич уңмас. Хатын авырга калгачта Заһир да читкә йөрүләрен ешайта.
Тәүдә үк бик көнчел булган ир кул күтәрергә дә күп сорамый. 1 ел дигәндә кызлары тугач аерылышалар алар. 2 баланы да Бәхия үстереп, югары белемнәр биреп, дөнья куып, ирләр турында уйларга да куркып, менә бүгенге көнгә 60 яшенә җитте инде. Оныклар сөеп, эш дип йөреп, гомер кайрада үткән дигән уйлар соңгы арада башына бик еш килде Бәхиянең. Өстәвенә ничә еллар элек әнисе авырып, аны Уфага дәваханәгә алып килгәндә булган хәл кабат-кабат исенә төшеп торды. Ананы онкология дәваханәсенә салгач, елый-елый шишенеп, хәлсезләнеп беткән Бәхия вак-төякләр алып керим әле дип базарга чыга. Артыннан Шигән әбисенең «Доченька, дай погадаю» дип килеп җитеп, җиңнәренә тотынуыннан ул сискәнеп китә. Юк, минем әбекәй, акчам да юк, анам авыр хәлдә больницада дип елап җибәрүенә каршы Шигән әбисе: акчам да кирәкмәй, тыңла сүземне. Бик авыр тормыш юлы үткәнсең, көчле булгансың, 2 ирең булган, алардан берәр балаң бар, елама, әниең 3 ел яшәячәк әле. Сиңа хатын-кыз бәхетен 62 яшьлек ир-ат алып киләчәк. Хуш, доченька, дип китеп бара. Буларның барысы да дәвахана арасында йөгереп, әнисе өчен көеп үзгәләнеп йөргәндә исеннән чыга. Шигәннәр нигенә сөйләмәс дип оныта ул хәлне. Ә менә соңгы айларда шушы сүзләр дә исенә көндә төшеп, күңеле дә ниндидер әнә шул хатын-кыз бәхетенең чынлап та ни икәнен аңларга, кыскасы, янында җанын аңлаучы терәк ир-ат булуын, бер түбә астында шөкердәшеп яшәсе килү теләгенең шул кадәр көчле булганын сизде ханым. Ник уңмаска, имеш, кич уңмаган. Халыкта уңга бар, уңганчы бар дигән әйтемне кая яшерәбез, шундый да бар бит әле. Тик Бәхиянең ирдән иргә йөрисе килмәде дә. Яшьлеге белән 2 кабат авызы пешкәч, булмас, кирәкми дип яшәде бит. Шигән әбинең 62 яшьлек ирең булачак дигәне дә ялгыш кына булгандыр. Башкалар бәхетләрен сынап карарга курыкмый. Әллә язмышыма каршы үзем адым ясыйммы дип ныклы карарга килә ул. Шушы уйлары белән бер гәзит редакциясенә кереп, тәртипле, тәрбияле ир-ат белән гаилә корыр өчен 60 яшьлек ханым пар эзли дигән белдерүен һәм үзенең телефон номерын биреп калдыра. Шуннан аңа шылтырата башладылар. Төрле ир-ат хәбәргә чыга, тавышына, сөйләшүенә, сүзләренә игътибар итеп, тыныч кына тыңлый Бәхия аларны. Кемдер шапырына, кемдер хавалы сөйләшә, гүя ул аларның сөйләшүеннән узган гомер юлларын күзаллый иде. Шулай ук тавышка сыйган микәнни безнең булмышыбыз, тавыш, кулланган сүзләр, интонация, тембр һәм башкалар ерактан кешенең портретын, холкын ачып сала икән бит. Гади генә ипле сөйләшүче Гали исемле ир-ат бик тыныч, сүзләрен үлчәп, гүя үзе дә телефонның теге башындагы ханымның нинди икәнлеген сынаган сыман сөйләште. Гомер буе Себер тарафында яшәгәннәр, эшләгәннәр, йорт-җир тергезеп, авылга кайтып яши башлаганнар алар. Балалары да үсеп, алары да инде үз тормышлы булган. Тик 2 ел элек тормыш иптәше бакыйлыкка күчкән. Авырып, ирнең 62 яшьлек мендиюе дә Шигән әбию юраган вакыйганы яна исенә төшерә. Ханымның эчендә ниндидер өмет чаткысы кабындыра әлеге сөйләшү. Башкалар белән телефон аша сөйләшүдән әңгәмәләре артмаган Бәхия ирнең күрешеп сөйләшик дигәненә каршы килми, ризалаша. Ишек алдында гади генә семерка машинасы килеп туктый. Гади генә киенгән ир-ат төшә аннан, урамга чыгып аның килерен көтеп торган Бәхия алдына, күзләренә, карашына тирән моң кирип урнашкан ир-ат килеп баса. Тормыш сынаган бу ирне, байтак кына телефоннан сөйләшенде, куркыныч кешегә охшамаган дигән
тәүге уе була хатынкайның. Бәхие, кафеларга барып утырганча, әйдәгез, безнең авыл ерак түгел бит моннан. Минем йорт ихатамны, өемне күреп килик, дигән тәкъдименә дә ризалаша. Семеркага утырып, өстенә гади генә куртка эләктереп алган, әмма иплелеге, моң тулган күзле булуы да ханымны әсир иткән Гали белән бергәләшеп, аның авылына карап юл тоталар. Әлбәттә, Бәхиянең кызы әнисенең шул авылга Гали абыйсы белән баруын белә. Әнисе аңа хәбәр итә. Бик күркәм йорт ихата янына килеп туктый машина. Мондый гади генә, өстенә сәләмә генә киенгән кешенең шундый нык дөньясы, хуҗалыгы булуына аптырый Бәхия. Зур гараж ишеген ачып җибәрсә Гали, андагы иномаркасы горур утырып тора. Өйдә бөтен уңайлыклар булдырылган. Бәхия, мин синең азаккача нинди ханым икәнлегеңне аңлыйсым килде. Шуңа өстемә дә сәләмә генә киенеп, машинамның да әллә кайчан алынганына утырып бардым яныңа. Байлык эзләп, байлыкка кызыгып кына йөри торган ханым түгел микән дип, барыбер күңелемдә әз генә булса да шикләнү сыман нәрсә бар иде. Синең яныңа шул килбәттә баруымны күреп тә, минем белән утырып килергә ризалыгыңны ишеткәч, сөендем. Мине мондый йолкыш сыман күреп, кире кирип китәргә дә мөмкин идең бит син, диде ул. Соңлап килгән бәхет тагын да татлырак була икән. Без инде 1 ел шөкердәшеп, бәхетле булып яшибез. Аның янына күчеп килдем, никах укыттык. Авыр вакытларымда юлыма очраган өчен рәхмәтлемен дип кенә кабатлап тора миңа Галием. Мин гомердә ишетмәгән назлы сүзләрне ишетәм. Бер кайчан күрмәгән хәстәрлек, игътибар тоям. Мин бәхетемне таптым. Күзләр генә тимәсен. Башкаларга да шуны әйтәсем килә. Бәхетегез өчен көрәшегез. Гомер бер генә бирелә. Картлык җитте инде дип тилмермәгез. Язмышыгызны карап, каршы атлагыз. Үзегезгә бикләнмәгез дип эндәшәм хатын-кызларга. Мин газеткә шундый белдерү бирүмә оялмыйм да, үкенмим дә. Минем яктан мондый хәрәкәт булмаса, Галием белән бер-беребезне табыша алыр идек микән димен. Аның һәм минем балаларыма, оныкларыма кадерле кешеләр булып, рәхәтләнеп яшибез. Шулар турында хатын-кызларга әйтәсем, сөйлисем килде минем, диде бәхетле Бәхия ханым, миңа карап ихлас елмаеп.